17 апрельдә Яшьлек боз сараенда 2004-2005 елларда туганнар арасында хоккей буенча Йолдызлар матчы республика беренчелеге узды. Анда иң яхшы уенчылар катнашты. Зәйнең 370 еллыгы уңаеннан оештырылган әлеге матч программасы мавыктыргыч узды. Хоккей буенча конкурс уеннар оештырылды. Аны ачуда район башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галиев, Татарстан Республикасының чаңгы ярышлары федерациясе вице-президенты Эдуард Галиев, Спорт һәм физик тәрбия эшләре буенча район башлыгы ярдәмчесе Әнәс Минәхмәтов һәм башкалар катнашты. Для нас это огромная честь принимать матч звезд на своей земле. Но наша земля, я хочу сказать, что она действительно уникальная. Йолдызлар матчы республика беренчелегенең бездә узуы безнең өчен мәртәбә. Зәй Олимпия чемпионнары Федор Симашов, Евгений Давыдларны биргән төбәк. Әлеге беренчелектә уйнаган яшүсмерләр алга таба Бөтенроссия һәм дөнья аренасында көчләрен сынарлар, ди Эмиль Галиев. Тантанада Әнәс Минәхмәтовка 65 яшьлек юбилей уңаеннан котлау сүзләре ирештерелеп, район башлыгы рәхмәте белдерелде. Уен Запад һәм Восток командалары арасында барды, Зәй хоккейчылары Восток командасы сафында уйнады. Матч башында ук Запад командасы Восток капкасына ике шайба кертте, уен киеренке барып, Восток җыелма командасы западлыларны җиңеп, Йолдызлар матчы кубогына ия булды. Рәзимә Кашапова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.